Быйыл республикада авыл хуҗалыгын үстерүгә ярдәм итү программалары дәвам итә. Кайбер проектлар моннан 10 ел элек үк башланган иде. Алардан Аксубай районы фермерлары да файдаланырга өлгерде. Хәзер биредә роботлаштырылган фермалар төзиләр. Продуктларны үзләрендә эшкәртү цехларын ачалар. Аксубайдан киләсе репортаж. 10 yıl элек кенә бу урында чистакыр була. Ильяс Сулейманов районда беренчеләрдән булып, гаилә фермаларына ярдәм итү буенча яңа программадан файдалана. Миллион сумлык беренче ярдәмне зур булмаган ферма төзүгә тоткан. 2 елдан соң икенче каралтыны салган. Аннан соң бозаулату бүлеге барлыкка килгән. Ул бер кайчан да буш тормый. Быйыл тагын мына поддержка семейной фермы дигән программа чыкты бездә, развитие семейной фермы. Вот шул фермада участвовать итеп, программада быел инде 20 миллионга якын грант итеп, инде 150 башка бу савым сыерлары өчен яңа современный әйтем, яңа технологиялар белән ферма төзибез. Инде анда дөрестән дә роботлар савырга, роботлар эшләргә тиеш, бөтен нәрсә робот булырга тиеш. Шул 150 башны уйлыйм инде бер кеше обслуживать итәр дип карап торырга. Яңа 4-нче каралтының да нигезе салынган инде. Җәйгә монда роботлаштырылган терлекчелек комплексы булачак. Хәзер фермерның 130 сыеры бар, аларның саны артачак. Күршедәге фермер Марат Сафиның да эшкә керешү тарихы аныкына охшаган. 2011 елда гаилә фермаларына ярдәм итү буенча президент программасы ярдәмендә сөтчелеккә алынган. Хәзер тәүлегенә 1 тоннадан артык сөт савалар. Бер сыердан кимендә 18 килограмм. 25 сыер танап кайттым. Шуннан тотындык, эшләргә керенгән. Хәзер инде 75 мөгезләре терлек, 40 баш ат. 500 гектар җир бар. Тракторлар, техникалар бөтенсе бар, керенгән эшлибез. Бөтен программалар бар, эшләгән кешегә хөкүмәт булыша. Узган ел катлаулы икътисади вазгыять булуга карамастан, авылны үстерүнең президент программалары үтәлде. Быел да республикада авылда бизнес үстерү программалары дәвам итә. Фермерларга үзләренә нинди ярдәм күрсәтеләчәген алдан белеп торырга кирәк. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Илдар Хәбибуллин, Рөстәм Муллагалиев, Татарстан яңалыклары, Аксубай районы.